Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм җәмәгать, сезне Фарук подкастының яңа чыгарылышында сәламләргә бик шатбыз. Яңа кунаклар, яңа тема һәм зыкка сузмыйча инде танышып һәрберебезне тәкъдим итик. Уң ягымда Фаил абый Гыймадов, Болгар радиосының алып баручысы. Ассаламу алейкум, Фаил хәзрәт. Ассаламу рахматуллах. Тимергали хәзрәт Юлдашев Салах мәчетенең имам хатибы һәм безнең минемчә караучыларның Тимергали хәзрәт Юлдашев вәгазьләре китабы авторы буларак танылган хәзрәтебез. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ассаламу рахматуллах. Һәм Рузал Әхмәдиев алып баручы, үз вакытында яшьләр активисты дип әйтик, һәм Шаян ТВ һәм ТНВ каналларының алып баручысы. Ассаламу алейкум. Бүгенге тапшыруның темасы шул, ул да булса Рамазан айы. Һәрбер мусульман өчен аерым минемчә шул урын тоткан, аерым зур әһәмияткә ия булган ай. Һәрберебезгә инде әлбәттә ул бөтен айларның патшасы буларак билгеле. Ел сайын bütün ümmetimiz şul ayını kütüp tura. Çünkü nәкъ менә шул айда гына без bütün җәмәгатебез белән, мәхәлләләребез белән, гаиләләребез белән, дусларыбыз, танышларыбыз белән уразага керәбез һәм нәкъ менә шул айда гына Аллаһ Тәгалә безгә башка айларда булмаган әҗр-саваплар һәм шулай бүләкләр дип дә әйтәсе килә, әзерли һәм минемчә әлеге безнең подкастыбызда аеруча менә шул теманы аерым яктыртырга тиеш. Сүз дә юк, Рамазан ае турында күп кенә сөйләргә мөмкин. Һәрбер аерым тапшыру, нидер, Рамазанның аерым бер өлешен, ураза мәсьәләсе булсынмы, таравих намазлары булсынмы, Рамазан аен ничек үткәрергә, аңа ничек әзерләнергә, Рамазан беткәч ничек киләсе Рамазанны көтәргә һәм башкалары. Әле безнең гаит тә җитә бит, Рамазан тәмамлануга 1 Шәввал көне гаит көнебез бар. Рамазан темасы әлбәттә бу аның шикләре юк, сөйләшергә күп мөмкин, әмма бер башы булсын өчен без менә бүген әлеге өстәл кашында һәрберебез җыелдык һәм Тимергали хәзрәт беренче минемчә сүз сезгә бирү дөрес булырдыр. Һәм гомумән менә шул Рамазан буенча кереш һәм минемчә аннары инде без һәрберебез инде кушылырбыз, үзебезнең фикерләребез буенча, үзебезнең тәҗрибәләребез буенча. Рамазан bilәбез, Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә үзе мәгълүмат бирә аның турында. Теләгән кеше киреп укый ала. Ягъни Рамазан гомумән гарәп сүзе ул, рамда дигән сүздән алынган ул. Ягъни кыздырылган, ягъни кай вакытта аны кыздырылган ташлар дип әйтәләр. Ләкин риваятләрдә килә, ул вакыттагы гарәпләрдә Рамазан айы кызу вакытка туры килгәнгә күрә аның исемен дә Рамазан дип биргәннәр дип әйтәләр. Кайбер галимнәр әйтәләр, ул гөнаһларны яндырганга күрә Рамазан дип аталды дип. Шуңа күрә, үзенә күрә Рамазан айы ул чыннан да мөбарак бийек ай нәрсә белән? Аллаһ Тәгалә үзе әйтә бит инде: "Шахру Рамазан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан." Рамазан айы ул шундый мөбарак ай. Нәрсә белән мөбарак булды ул? Нәрсә белән үстен булды ул? Шул айда Qur'an инде ди. Гомумән Qur'an белән бәйле булган һәр нәрсә, һәр кеше бийек була. Рамазан айында Qur'an ингән булса, Рамазан иң хәерле ай. Кадр кичәсендә индеме? Кадр кичәсе иң хәерле кичә. Пәйгамбәребезгә индеме? Иң хәерле пәйгамбәр. Ягъни бүтән пәйгамбәрләрнең сәйyiди диләр аны, патшасы диләр инде аны. Кем аркылы инде? Җәбраил аркылы. Җәбраил алейһиссалам бүтән фәрештәләрнең башлыгы. Һәм шулай санап китергә була. Рамазан айында ингән Qur'an китабы белән бәйле булган һәр нәрсә, һәр кеше бийек булачак. Әгәр дә шушы Qur'an белән гамәл кылып, Qur'anны дөрес аңлап, Qur'анны өйрәнеп, Qur'an белән гамәл кылса. Әгәр дә кеше Qur'анны укып, белеп, өйрәнеп, ләкин Qur'an буенча яшәргә тырышмаса, ул аны әлбәттә дәрәҗәсен генә төшерә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисе бар ди, кайбер кешеләр Qur'an-ы Кәрим ди, кайбер кешеләрнең дәрәҗәсен күтәрә ди, кайбер кешеләрнең дәрәҗәсен төшерә ди. Ягъни аны укып гамәл кылучыларның дәрәҗәсен күтәрә ди,
аның белән гамәл кылмаучылар дәрәҗәсен төшерә ди. Шуңа күрә иқраул Qur'an, Qur'анны укыгыз дигән, фа иннаху яти яумал қиямати шафиан ли асхаби. Ягъни ул қиямат көнендә аның сахабасы өчен дип әгәр дә тәрҗемә кылсаң шулай була инде. Сахаба кем ул? Иярүче. Ягъни Qur'анга иярүче булган кешене шул кеше өчен Аллаһ Тәгалә шундый әмер булачак, бу Qur'ан сахабасы өчен, аны укыган кешесе өчен шафагать кылачак диде. Шуңа күрә Рамазан айы ул Qur'ан айы. Birinchidan, ikkinchidan Alloh taolo aytadi, hudan linnas, kishilarga hidoyat berildi. Hidoyat ko'rsatildi. Hudan linnas va bayyinatin minal huda wal furqan. Ham anlatıldı, bayan qilindi, kishilarga shul hidoyat, ham furqan berildi. Ya'ni oq bilan qoradan ayiruni, haqliq bilan botilni ayiruni berdi Alloh taolo shu oyda. Furqan. Qur'anning ismi de ol şulay yok. Lakin Ramazan ayı da şulay yok akkaradan ayıratırgan bir ay deb aytası kele. Hem Ramazan ayı uzuna göre bir turmuş ayı deb aytası kele. Mana kişinin turmuşu uza misal için 70-80 yıl bitinde, şulay bitinde. Şuşu 80 yıl içinde sen ülgürge tiyiş canını paklarga, günahtan yaragayıp yaşarga. 70 yıl içinde sen ülgürge tiyiş küpmü izgilikler kılırga, cennetle bulur için. Ramazanda da şulay. Sen Ramazan o ayyamen ma'dudat sanalgan günler diye Allah Teala sanalgan günler. Şu sanalgan günlerde sen ülgürge tiyiş, urazata tutarga, sadaka da verirge, Kur'an da okup çıkarga, kişilerge izgilik de kılırga, günahtan yaragayırga, bulgan naşar gadetlerin var iken alardan oranırga, Ramazan şunun için beriledi indi. Ol tege niyetmişli uzuna göre bir kişinin turmuşunda bir tihasmotr indi ol. Kişi şu ayga kere de özünü şistartırga, özünü paklarga, hem düzeltettirgan ay bulurga tiyiş. Kişinin ömürü de Ramazan'da alır inşiktirmene ıxşagan deb etesi kele. Uzuna göre bir turmuş medresesi kebek ol. Hazır zamanda popüler oldu bitti. 30-dnevный марафон развития. Именно şolay mında da bitti. 30 gün birle. Hem sen özünü onları çalıştırga tiyirsin. Ramazan aldığından sen indi buldun, hem Ramazan bitkeştin indi buldun. Hem eğer de bir indi özgürüşte yok, bu indi her bir kişi uyanırga gerek. Çünkü Kur'an'da da bit Allah Teala Ramazan'ın urazanın umumendeki anın maksatını koygan bit. La'allakum tattaqun dedi. Şat takvalı bulursunuz dedi. Yani etmegen bit urazatlarsa takva bulasınız demedi bit. Şat bulasınız dedi. Ne için? Çünkü Peygamberimizin көп günah hadisleri buna cevap verir. Yalgandan tıyıl alasın mı? Gaybetten tıyıl alasın mı? Talaşulardan, konfliktli vakitler, situatsiyalardan kıtla alasın mı sen? Yani şulardan bütün ısı jiyip alsan, onlardan bitinde öyle özünü tutabilirge kerek bitinde öyle. Ramazan ayı boyu. Öyle birerse kelip, sugurada birerse kelip, talaşı da senin bilen sabır etip kalırga irete bitinde bol. Şuna göre Ramazan ayı ol, özüne göre bir sabırlık ayı da bol. Eğer de kişi şuşu yönelişte özünü Ramazan ayında tutalayken, demek ol takvalıkka erişe. Yok iken, значит, Rusya etmişliğinde demek, bana şunday nindi derecede buldu, şunday derecede kola. Bana bir sırav verirler, şunu etip bitem, çünkü benimse bu sırav var bir şakaşak. Şeytanlar kite Ramazan'da bitinde. Şeytanlar yok. Nişep kişi günah kıla. Nişep kişi günah kıla. Çünkü kişi Ramazan'da anın kılgan günahları, naşar gadetleri, ol 11 ay boyuna nefsi nişik terbiyelegen, nefsi şunu kursete indi Ramazan'da. Kızgı köpek. Kızgı köpek. Şuna göre eğer de sen Ramazan ayında naşar amellerden tıyıl almayısınken, demek şeytan mında gayipli tugul. Mında senin nefsin gayipli. Demek uylanırga gerek. Sana şul nefsinin naşar ayakların nişiktir terbiyelerge gerek. Haman iyileşip şul günahını kılgan vakitte nefis şuna iyileşe. Şeytan bulmasa da usunu barbar işleyecek. Ramazan ayı mene degen fırsat. 30 gün berilgen. Gün Ramazanın soңғы gününde sen mesela eğer suguna turgan gadatın var iken Ramazanın soңғы 30. gününde sen sugum turgan sözlerden cümle tizirge eğlendirge tiyiş. Şu? Tezuşe bulsan da. Premier bulsan da. Elbette. Çünkü Ramazan ayı şundan da zor mümkünlük kişiye umumi fizik yaktan da, ruhi yaktan da, akıl yaktan da şıstarınırga. Selametlik yaktan da şulay yok. Selametlik yaktan degende
Рүзәл белән генә ташу алдына сөйләштек. Спорт белән шөгыльләнәсез гомумән һәр даим. Әгәр дә Рүзәлгә Инстаграмда язылсагыз, аны сез күзәтә аласыз. Сездә ярыймы Инстаграм сүзен әйтергә? Без аны тыйылган сүз әйтергә куябыз да. Инстаграм дип әйтәбез. Рамазан айында ничегрәк? Гомумән шул спорт шөгыльләнүләр. Спортка килгәндә, дөресен генә әйткәндә, менә мин бит инде хәзер барыбер алай спорт үзем өчен генә. Ләкин менә мин хәзер исемә төшерәм безнең профессиональ спорт белән шөгыльләнгән вакытларны, сборлар вакытларын, көненә 2-3 тренировкалар булган вакытларны исемә төшерәм. Соревнованиялар, ярышлар алларын менә әзерлекләрне исемә төшерәм һәм әлбәттә монда инде теге берничек тә качып булмый, син уразаны тотырга тиеш. Теге беренчедән мин шуннан да теге мондай вакытларга туры килгәндә уразага керер алдыннан алдан ук уйлап куясың. Безнең булай ярышларга туры килә, безнең анда сборларга туры килә, безнең анда көчле тренировкаларга туры килә. Спорт нагрузкасы бик зур. Исәнлеге өчен бик зур чынлап. Аннан Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә бит, без кешеләргә ул булдыра алмаганны йөкләмәдек ди. Мин шуннан да уйлап куйдым. Ничек инде теге без булдыра алмаганны йөкләмәгән Аллаһ Тааля. Димәк, без бит инде шулай ук, шул дәрәҗәдә ук спорт белән шөгыльләнә алабыз. Шуннан да ураза керә, без спорт белән шөгыльләнәбез. Тренировка бара. Менә ифтар вакыты бер алма ашыйсың да тренировка вакытында. Бер алма, мин хәтерлим әле ул вакытларны. Бер алма ашыйсың, аннары дәвам итәсең менә тренировкаларны. Һәм шоккатасың үзеңнең организмыңа. Үзеңнең организмыңа шул шоккатасың. Тренировка бетә иде. Мәсәлән, 6-да башланган тренировка. 7-дә авыз ачу, 8-дә тренировка бетә. Өйгә кайтасың 1 сәгать. Дербушкада торган заманнарда мин хәзер сөйлим. Өйгә кайтасың 1 сәгать. Ну, уннарга кайтып җитәсең, әле ашырга пешерәсең. Менә хәстәрлисең сәгать 10. Сәгать 10-да син ашый башлыйсың. Әле бу иртә белән анда марш-бросок, анда йөгерү яки ниндидер отработкалар, җиңелчә тренировка. Көндез уку, кич белән тренировка, һәм менә шул көн сайын, менә шул көн сайын. Теге менә монда нәрсә әйтмәкче идем, менә күп кешеләр, һәр кеше өчен Рамазан үзенчә ачыла. Менә монда беренчедән кешенең организмның мөмкинлеге. Мин әйтәм, теге шаблонный сүзләрдән хәзер чыгасы килә минем теге уразан да кутиба алейкумуссалям, анда төрле бер аятлар. Монда кешенең үзе ачышы турында күбрәк сөйлисем килә. Син үзеңне ачасың. Һәм кеше белә менә яши башлый кайчан. Кеше яши башлый кайчан, ул үзен нәрсә белән булса да шикләгәндә, яки үлемгә якынлашканда. Үлемгә менә хәзер килеп җитә үлем, әгәр син әйтсәләр 2 атнадан үләсең дип. Түгел. Син ул 2 атнада шул хәтле әйбәт итәргә яшисең. Монда да син мәсәлән ачтырасың организмның потенциаллары, теге син гадәттә куллана торган потенциаллары, мәсәлән, ул бит инде батарейка кебек. Син менә 20%-ын бетерәсең көн сайын. Аннан ашыйсың, тутырасың. Тагын бетерәсең 30%-ын, тагын тутырасың. Нулга бармы җиткән? Барып бер кашан җитмисең бит син. 50%-тан да бер кашан да үз гомереңдә узганың юктыр, мөгаен хәзерге заман кешесенең шулай бит. Ләкин тормыш башлана менә бу соңгы анда 20%-лар калганнан соң. Менә монда менә бу үлемгә якынаю, менә шунда тормыш башлану минемчә иң кызык нәрсә. Рамазанның ачышы миңа шул булды. Безгә теге ни өчен кешеләр шулай аза дип сөйләсәгәйме, кешеләр шул хәтле гөнаһка ачума, чөнки без рәхәттә яшибез һәм үзебезне берничек тә чикли алмыйбыз нәфсебезне. Исламда бала туа. Аңа бер колагына азан әйтәләр, икенче колагына камәт әйтәләр. Һәм аның тормышы башлана. Шулай бит. Тормышы башлана 60, 70, 80 ел яшәргә мөмкин, 100 ел яшәргә мөмкин. Ләкин аннары кеше барыбер үлә. Һәр бер кеше үз үлем ачысын тоты яшагай бит. Аннары аңа җеназа укыйлар. Җеназага азан да әйтелми, камәт та әйтелми.
Ягъни азан бізге әйтілді, бізге қамет та түсірілді. Менә хәзер безнең җеназага, менә бу азан белән қамет арасындагы вакыт, менә ул безнең тормыш. Менә моны яши аңлаган кешеләр, теге үлемнең якынлыгын аңлаган кешеләр яши башлый. Менә минемчә, ул нәкъ менә Рамазан ул безне яшәргә өйрәтә. Менә теге гөнаһларны чистартасың, мин теге үзеңне паклыйсың, организм һәм башкасы үзеңне менә яшәргә өйрәтә. Һәм син шул вакытта теге тормышны уразада сизгәнегез бардыр. Анда бит бер көн эчендә әллә нәрсә өлгерәсең. Укырга да өлгерәсең, нәрсәдер эшләргә дә өлгерәсең, гаиләңгә дә. Бәрәкәте арта шул көннәрдә. Бәрәкәте арта. Шуннан да менә син теге үзеңне ничектер менә бу минимализмга, аскетизмга әзрәк кенә якынлаштырасың. Тренировкаларга да килгәндә нәкъ шулай. Менә уразаны син авырлык белән, мин чынлап әйтәм, җиңел түгел ураза вакытында тренировкаларда авызлар ябышып бетә. Теге кичкә анда иң беренче сүз су дигән сүз мөгаен теге бик авыр өчен китерлисең. Ләкин мин хәзер теге ирекле краш турында әйтәм. Су тәмле була токта. Шуннан да теге Хуҗа Насретдин эшли, судан да тәмлерәк әйбер юк инде. Теге базарда йөргән дә бөтен әйберләрне куып карап. Иң тәмлесе су дип әйткән аннары. Монда да шулай. Иң тәмлесе су. Син уразадан соң бөтенләй башкача инде синең спортка син гомумән башкача. Син менә әйтәләр бит теге ярышлар ул синең 2 айлык тренировканы алыштыра. Ә менә ураза син аннан соң гомумән бөтенләй башкача нитә башлыйсың. Син тренировкаң, синең сылларың, синең мөмкинлекләрең, син мәңге кулланмаган хәрәкәтләр ясарга мөмкинсең. Чөнки син тук килеш, синең организмыңда ни күпмедер теге ризык булган килеш, син андый эшләр эшли алмыйсың. Ә монда син анда ниндидер теге проход ясарга, ниндидер бросок ясарга, син башка организмның мөмкинлекләрен кулланасың. Ягъни син көч белән бәрә аласың син, әйме бер әйберне. Мәсәлән, анда теге бер алымны көч белән эшли аласың. Ләкин син аны организм үзенең потенциалларын аңлап, син аны көч белән түгел, сыл белән ниндидер теге юлларын табып, ул аны эшли. Шул вакытта организм субханалла, мин моны мәңге эшли алмыйдым. Шуннан да организм ул ничектер менә юлларын таба. Аллаһ Таала җиңеләйтә Рамазан аенда күпкә. Әйе, шок катасың. Бер генә теге әйтәсем килә, Розал бик яхшы, шундый яхшы сөйләдең, мин дулкынланып тыңлап утырам. Мин үзем дулкынланып сөйләмим, теге кырып китәм үземнең сөйләмем. Син белән күптәннән таныш инде, теге әле студент вакытта ук бергә аралашып киләбез, Аллаһка шөкер. Сине яхшы яктан гына беләм. Әлхәмдүлилләһ, шундый яшьләр булганга шатланырга гына кирәк. Теге шаблон дигән әйбереңне ошатмадым мин. Коръәннең аятларын теге әйтәләр бит әле. Син әйттең кутиба алейкум. Юк инде юк. Ул теге ни түгел, теге сезгә танкыйтьләвем түгел, бераз гына русча әйтмешле поправка кертү дип әйтергә кирәк. Коръәннең аятларын күпме кабатласаң да, аның ул кабатлана шаблон булганга түгел, кабатлана бәрәкәт өчен. Шуның өчен генә кабатлана. Менә хәзрәтләр һаман шул ук аятны сөйлиләр дип миңа да әйтәләр бит инде аны. Рамазан сайын шул. Рамазан ул бәрәкәт өчен әйтелә. Менә галимнәр, элеккеге галимнәр хадис китапларын яки Коръән аятларын китергәндә нәрсәгә алар аны һаман укыйлар. Рамазан сайын яки гомумән теге тахарат, намазны өйрәткәндә шул ук мәдрәсәдә дә шуны узасың һаман шул бер аят, шул бер хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның хадисларын уку һәм Аллаһ Тәгаләнең аятларын уку гарәпчәсен именно. Ул бәрәкәт өчен укыла. Ул үзенә күрә бер кешегә нинди бер яхшы энергия бирү өчен укыла. Аятны уку үзенә гыйбадәт итә. Аннарысын аны уку үзенә күрә бер гыйбадәт та савап та аласың бит инде. Шуңа күрә киләчәктә уялмагыз, аятны әйтегез. Шуны әйтәсең. Мин ул мәгънәдә әйтмәгән идем. Менә теге ул бит инде күпмедер менә исламда яшисең. Кайбер әйберләр сиңа теге гадиерәк булып тоела башлый. Юк, гади түгел. Ул без гадиләштерәбез үзебез. Мин теге шуннан да Аллаһ Тәгаләнең аятлары һәр вакытта да актуаль. Мин бу теге хәзрәтләрнең нәрсәле ташыргы түгел ия бакчасына. Менә мин кайчандыр кичкенә чакта бер вагаз тыңлаган идем, аудио язмалар иде, кассеталар иде. Анда бер хәзрәт әйткән иде: Рамазан ул олуг бер мәдрәсә. Анда үзенең сәламәтлек киллияте дә бар, анда аның мондай кафедрасы да бар, тегенди кафедрасы. Миңа ул вакытта бу сүзләр
искиткеч яңалык иде инде. Аннары мин бу сүзне һәр Рамазан сайын ишетә башладым. Бит һәр Рамазан сайын. Һәм шуннан да теге ничектер менә яши ислам синең теге гадәткә әйләнгәч, тормыш рәвешенә кирип киткәч, теге кайбер әйберләр сине тетрәндерми башлый. Менә мин шуны әйтәм, ләкин кайбер очракта, мәсәлән, шул ук кутиба алейкумуссиям дигән аятка килгәндә, берсендә мин шулай утырдым, лааллакум таттакун. Менә шунлап утырдым менә. Бәлки сез шуннан соң, бәлки сез тақва булырсыз дигәнне мин бик озак уйлап утырдым. Чөнки бер аят, ләкин ул минем өчен ул вакытта ачылмаган булган. Берничә ел элек бу миңа ачылды. Аятларның мәгънәсен гомер буе өйрәнсәң дә өйрәнеп булмый, һәр вакытта да яңа ниндер бер мәгънәләр ачыла дип әйтәсе килә. Аннан соң кеше үзе дә бит инде үсештә була, шулай бит. Шулай. Менә инде дустым, син инде мәдрәсә дәрәҗәсеннән хәзер институт, университет, академия дәрәҗәсенә җиткәнсең димәк. Шуңа күрә гыйлемнәрең синең хәзер киңрәк кылачлы, син хәзер тормыш белән динне ничектер бергәләп, менә үзеңнең спортта амал, гомумән фани дөньяда шушында аларны бәйләп кулланасың, шулай бит. Әлегрәк синең ничектер теориясын өйрәнгән булсам, хәзер инде ул менә практик, синең тормышында практик рәвештә кулланыла. Бәлки ул шуңа күрәдер дә андагылар инде әлбәттә алар безнең база нигез булып тора име, Тимергали хәзер әйткәнчә. Ләкин бит нигезгә һаман ияргә кирәк, шулай бит инде үзеңне тулыландырырга кирәк, физик яктан, рухи яктан камилләшергә, үсәргә кирәк. Гомумән Рамазан ул сөйләсәм ярыймы? Спорт турында сөйләдегез әйме. Спорт инде димәк әле сез, Тимерхан дустым, Тимергали хәзрәткә миңа әле язылмагансыз икән әйме. Тимергали хәзрәтнең дә минем дә спорт белән дус булган инде белеп бетермисездер әйме. Рамазан айында димәк инде бу темага без дә сөйләргә мөмкин әйме. Гомумән Рамазан ул mucize ayı diyerdim min. Mene aytып bit әле дустым, Рүзәл дустым, ничектер үзгәрә дип. Минем дусларым арасында да иң авыр эшләрен, ниндидер катлаулы эшләрен менә Рамазанга калдырып торамын диләр. Чөнки Рамазан айында берекет, җиңеллек үзенә күрә бер шундый Аллаһның рәхмәте, хикмәте белән бик тиз хәл ителә авыр мәсьәләләр. Андан ниндидер бер үзенә күрә шул mucize дигән сүз туры киләдер бәрәеме. Һәм әле безнең менә хәзерге галимнәребез дә инде Коръәндә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Алейхиссәламның хәдисләреннән чыгып бит инде күп кенә ачышлар ясыйлар, әйме. Рамазанга кагылышлысы да менә 2016 елда Япон галиме Ауми фамилиясен тим автофобия дигән ачыш ясады, әйме. Һәм аңа Нобель премиясе бирделәр. Бу нинди ачыш? Бу димәк, ачтырган вакытта, ашамый торган вакытта безнең күзәнәкләр яңаралар икән һәм зәгыйфләрен юк итәләр. Кеше яшәрә, кеше сәламәтләнә. Инде кайбер илләрдә ачлык белән дәвалыйлар, әйме, хәтта яман ширне дә. Тимергали хәзер әйтмешли, техосмотр гына түгел, бу инде тулысынча безнең яңару организмыбызны, әйме, Аллаһ Тәгалә аны инде 1000 ел ярым элек безгә йөкләгән, әйме. Ул безне белүче, безнең бит инде механизмнарыбызны, безнең күзәнәкләребезне, бөтен органнарыбызны, шуңа күрә дә менә хәзер әйтәләр бит әле, без үзебезгә кашык белән, чәнчке белән кабер казыйбыз дип Гиппократ әйткән мәле, безнең хәзерге заманда ашавыбыз, әйме, һәм ул ризыкның сыйфаты инде бердә мактанырлык түгел. Рамазан айында дәрестән дә менә мин үземнән генә әйтәм, әйме. Беренче ураза тоткан вакытларда шул кадәр кыен иде, хәтта күзнең кабыгын аш булмайды, күтәреп булмайды, хәл булмайды, әйме. Һәм мин аны өйрәндем. Ни өчен шулай Рамазанның беренче көннәрендә кыенрак физик яктан, әйме. Ул да булса безнең организмыбызга шлаклар, токсиннар, паразитлар җыелалар, һәм инде алар ашамый башлагач, аларга туклану килү тәмамлана, бетә. Инде алар безне чыгу ягын, безнең организмларны чистартыр өчен энергияны ала, шуңа күрә безнең икенче ягда шайтан булмый имештер. Шайтан булмаганда аларга имеш манда бит инде карыйын утыра. Ул туклана, Рамазанда да тукланып утыра ул. Аш булгач тегенең ашы ушыга икән. Ин шуңа күрә кеше беренче 3 көнне баш авырта дип шундый фаразлар да бар. Ансы да бар. Шуны гына әйтергә теләгән идем. Дөрес, Тимергал хәзер ансы да мин инде физика белән монсын да динне дә бергә әйтәм. Каныбызга безнең токсиннар чыга, алар баш миендәге микро кан тамырларына кирип безнең башны алып торалар, хәлне бетерәләр. Ләкин 3 көннән соң безнең организмыбыз әнә шул токсиннардан, паразитлардан, шлаклардан чистара башлый. Без энергия үзебездә барлыгын тоябыз, әйме. Рамазан ахырында инде бөтенләй ашамас, ашыйсы килми торганга әйләнәбез, әйме. Чөнки организм чистарып бетә. Рамазан ифтарда бар ашыйсың инде. Анда ашыйсың инде, ләкин анда да артыган ярамый. Чөнки менә ачтыру ул Аллаһ Тәгаләнең операция стәлендә яту белән бер дигән бер галим әйткән аны. Дөрестән дә менә
күренмәс скальпель белән безнең бөтен тәннәребезгә Аллаһ Тәгалә операциясы чист тарта ул безнең инсультлар, инфарктлар каян киләләр, кан тамырларыбызга инде оешлар, теге ниндидер шишләр каян килә, шул ризык бит инде чыгып бетми, аның сыйфаты безнең организм фильтрлардан тора, ул аны чист тартып бетерә алмый. Менә Рамазан, шушы безнең ул бит инде Рамазан аеннан соң Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча дүшәмбе, пәнҗешәмбе ак көннәр бар, менә безнең сәламәтлегебезне шундый камил итеп, авырмыйчан һәм рухи яктан, һәм физик яктан саклап тоту өчен бирелгән Аллаһның нигъмәте, зур байлыгы, үзе бер зур магъҗизасы дияр идем мин. İmam Gazali'nin sözü iskeçtigi salamatul cesedi fi qillati ta'am. Yani tenning selametligi az aşavdan g'ibarat degan. Salamatul ruhi fi qillatil atham. Jonning selametligi az günah qılıdan g'ibarat degan. Ve salamatud dini as-salatu ala khairil anam. Dinning selametligi Peygamberimizga salavat aytudan degan. Mana bu 3 qoidani yozib qoldirgan o'zining kitobida g'alimlarning so'zin din g'alimlarida kirgan, tabib g'alimlarida kirgan Imam G'azali. Albatta ilk bitinde böyle biz açlıktan da uluşlar bo'ldi. Qizg'anish bugungi kunda kishi osha bo'la. Shu. Chunki salomatlik yo'g'ala ko'p oshuvdan. Alloh taolo bizga taqdim etadi. Ramazondagina ozgina oshtirig'iz endi zinhar. Anda da biz indi iftarni iftar ettirib boshlaymiz. Saharni sahar ettirib boshlaymiz. Endi sahar oshgandan so'ng da kuni bo'yina jitayli bo'lsa, kech bilan og'iz ochgan vaqtda da alayda oshisi kelmay bitindi. Anda da baribir tege shayton qo'rqita, ochdan o'lasin to'tira boshladi. Hozir bitindi tege. Shunday birlardan qo'rqmasqa kerak deb aytasiz kelar endi tege tinglovchilarga tege Ramazon oyi kira turgan vaqtda shunday qo'rquv paydo bo'ladi. Nishik narsa, nishik tuturmaymi ekan? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bitinde bizge tanışlandıra. Sami'na ve ata'na deb aytsan, Allah Teala işitdi hamısı. Şunday yo'q vaqt, şu Allah Teala'ga itaat etdim de, onun sözlerini işitdim de, onun aytgan utim degan niyat bilan kirsang, Allah Teala shunday o'zingga aytib qo'yadi. Ondan sonra Hazret men eshitgan edim, zikr etuvchini oshqozoni bo'sh tutmab degan, shukr etuvchiga orttirib beraman degan. Mana shu biz Ramazon oyida ko'proq zikrda shukr etamiz ekan, Alloh Teala'ning bizga barakatini beradi. Bizning bitimda tana bizde tufraqdan hem Allah Teala'ning nuru sulushi baranda Mana biz ko'proq shu tufraqni birozgina tıyıp, şuşa Allah Teala'nın nuru, şuşa Allah Teala'ga yaqinayapız, şulay bit aның bilan aralarыбызны naqdabız. Endi Allah Teala'ga tevekkel qilsam, Allah Teala seni yardımchisiz, kishisiz, energiyasiz qoldirmaydi. Benim kerisincha mana hozir aytdim bit, ilk birinchi vaqtlarda ko'zimning qabog'ini ko'tara olmayman. Hozir men kerisincha og'ir bo'lsa, og'riy boshlasam men urazaga kiraman. Hem dersten de mene yandırıp çıkara. Bütün mikropların da, parazitların da şu organizmin üzerinin mene Rüzel Efendi etkençe iskitkiş bizden organizmimizden kuvvetlerin, potansiyalın biz anla bitiremeyiz. Onun bir eli şu Ramazan'da aşıla başlıyor. Lakin ana devam eder, ana daimi kamilleştirge gerek mene medreseden sonra etkeni bir şey söz başa yeme. Bizden institut, üniversitet, akademiya başkası Allah Teala'nın hikmeti şiksiz. Ana öğrenirek gerek. Endi korku indi ol endi Allah Teala'ga bizning hali imanımızın büyük şanışlı derecede yok түгел икән, зәгыйфрәк икәнен әйме расылыдыр. Шуңа күрә менә иң мөһиме Аллаһ Теаләгә тәвәккәл кылырга кирәк. Дип нәрсәле теге bir ara иркенлек башланды бит инде бездә рәхәт ниндидер менә сез әйтеп торасыз, менә бу мәгълүмат ашык була башлады, бөтен кешегә ирешә башлады. Уразада туның ач торуның анда интервальное голодание или яки инде интервальное питание шул ук япон галиме ниткән инде раслаган дәлилләгән фәнни яктан. Менә инде нәрсә шул хәзер чыга башлады бит инде безнең моңа әзер булмаган дини ныклыгы нигезләре булмаган кешеләргә хәзер бу тарала башлады бит инде. Һәм бу мәгълүмат әйбәтрәк тарала башлады. Һәм ураза тотуны дир вакытта мейнстримга әверелде. Инде бөтенесе хәзер ураза тотабыз. Инде теге менә без бөтенебез дини шул хәтле теге намазлар кой без нәрсә фәлән дигән. Ләкин инде менә аның файдасы күп. Менә файда өчен тотучылар да дөресен әйткәндә бик күбие. Менә бу яктан Мен никтер менә үзебезнең әйбиләрне хәзерге вакытта да әйбиләрне бабайларны күз алдыма китерәм. Алар менә инде исәнлекләре юк диярлек. 80 уздылар инде. Минем үземнең әйбиләр, бабайлар да шулай ук иде.
аларның менә мөнәсәбәте Рамазанга. Менә хәлем инде бик авыр, белмим борчылалар, тота алырмын микән, юк микән. Би сиңа тотмасаң да була бит инде. Сиңа җитте, сиңа бит инде тотмасаң да була дип уйлыйсың инде. Юк, тотырышам әле. Юк, нитәм әле. Аларның шул хәтле мөнәсәбәте нигә уразага безнең теге әзрәк формага килермен дигән кызлар фонында ураза тотып, әйме, аларның гомумән теге менә бу алар бит инде менә бу белемнәрен аларга барып җитмәгән, ансы тәгаен аларның файдасы уразаның һәм башкасы. Алар менә буынга моны күргәннәр һәм үзләренең әти-әниләренең, әби бабаларының уразага мөнәсәбәтен күреп үскәннәр һәм аларда да менә бу калган. Безнең буынга ул ничектер изелгән һәм без хәзерге бүгенге көндә менә инде теге исламга, дингә киртәләр ишелгәч кенә инде без яңадан моны үзебез аша өйрәнеп, үзебез ничектер моңа килеп, яхшы кешеләр аша әлбәттә, моны инде яңадан менә утыргызган кешеләр. Аларда ул менә бу сакланып калган һәм шаккатасың. Безнең буының мөнәсәбәте менә бу уразага, әйме, теге ашказаны чистартырга, токсиннардан котылырга һәм башкасы, һәм аларның теге ничек булса да тотырга һәм Аллаһ Тәгаләгә якынайырга. Шуларга шаккатасың. Аларның үрнәкләре дигәндә, менә былтыр инде җәй көне кайткан идем авылга, Теләче районына. Һәм анда бер әби белән гомумән сөйләшеп киткән идек, ул менә сөйде гомумән инде менә инкыйлабка кадәр менә шул безнең авылларда ничек дин тотыш булган иде, әле мулла нәселеннән иде, мулла гаиләсеннән. Авылда ди, ул хәтта инкыйлабтан соң да ул дин тотыш әзме күпме сакланган иде, 20-30 елларда, чөнки әле барыбер теге сәяси тыюлар аркылы әле барып җитмәгән дигәндәй. Әгәр дә авылда берәрсе ураза тотмаган икәне ачыкланса Рамазан аенда, шул кешене мәчет коймасына богаулап куйганнар иде, муенына. Көне буе, ул теге җәй көннәр бит инде, эссе көннәр, шул мәчеткә богауланган хәлдә мәчет янында утыра иде. Шулай ураза чыгайды инде бу. Ул күрсәткече иде, менә кешене, менә безнең әби бабаларыбызның менә һәрбер гыйбадәткә аеруча менә шул уразага нинди урын биргән. Бу бит инде ислам түгел. Мин бу әйтим, бу нидер теге шәргый хөкем буенча эшләнгән, диме? Бу гомумән мөнәсәбәт. Мөнәсәбәт, уразага ихтирам. Әгәр дә син не то что монда ниндидер без тотабыз, син тотмыйсың дигәннән түгел, гомумән бәлки бер шундый тәрбияви бер күренеш буларак, гомумән хәзер син кешене гади хәтта бугаулар турында сүз әйтмим, кешегә ураза тотмаган өчен теге каршы сүз әйтү дә инде киресенчә башкача кабул ителә. Һәм менә инде менә юк, бу мин бары тик менә шул әби бабаларыбызның үрнәге, аларда менә шул мәсьәлә ничек тотылганын гына искә төшерү йөзеннән генә. Әби бабаларыбызның өчен үрнәге миңа калса, ул менә 30-40 градуслы эсседә, әйме, кул белән урактан кайтып, пешән чабып, авыр эшләр эшләп, кар базына төшеп, шунда суынып, әле акшам җиткәнне көтеп, менә шулай итеп Рамазанны көтеп. Бу инде сөйләгәннәрдән дә, ләкин минем басуда эшләгәннәремне Рамазан аенда ансын хәтерлим, бала чагымда әби бабаларыбызны хәтерлим. Икенчесе инде мәктәпләрдә Рамазан вакытында авызларына сулар салып, ачыгыз, авызны ачтырыгыз дип шундый авырлыклар күреп, намаз укый алмыйча мәчетләрнең манаралары киселгән вакытларда, зиратларда, иләрдә, ширатта җыелып, менә бу чын күрсәткече инде безнең әби бабаларыбызның иманының нык булуы, шулай бит. Мин үзем нәрсә теге, үземне бәхетле дип саныйм, чөнки бу миңа эләкте. Теге безнең сынаулар башка төрле иде, аларның шундый сынаулары булган. Менә утын кисеп, ураза вакытында пешән чапкан мәлләремне мин хәтерлим. Чыннан да анда без теге агач күләгәсенә яки инде шундай аккан инешкә төшеп ята идек, ниде пешән чапканда. Ул сынаулар безгә дә эләкте, мин бик аңлыйм аларны. Аннан
теге пешән бит инде ни тула нәрсәле тузан тула кибәк тузан бит нәрсә тула. Монсы бер сынау бит. Аннары безнең бит кем белмим ләгүчеләр булгандыр инде безнең тамашачылар арасында бәлки бер ара китте бит шундый кем ураза тота, кем намаз укый, кем хәләл харам ашамый. Ул бит инде булды, бетте террорист, ул вахабист. Менә шундый заманнар бар иде. Без менә шундый заманнарга эләктек. Безнең уразалар менә инде монда шулай ук мәктәптә укыганда теге бөтенесе столовыйга йөгереп китә, без теге берничә җегет шунда утырып калабыз. Менә шунда кырын карашлар, аннан ниләр нәрсәле аңлашылмаучанлыклар, әтиянинең аңламаулары, ничек инде хәзер сине соревнование әзергә кирәк, син ашарга кирәк. Теге алар белән ызгышлар, талашлар ул һәр вакытта да минемчә исламга килгәндә буладыр инде андый сынаулар һәр вакытта да була, ләкин Аллаһ Тәгалә теге барыбер миңа яраган, минем ризалыгымны алырга теләгән кешеләр, ләкин кешенең теге нәфрәтен уяткан кешеләр барыбер ахырда башта минем ризалыкны алыр, аннары кешеләрнең ризалыгын да алырлар дигән нәрсә менә безнең үзебезнең сынау булды. Аларның үзләренең сынаулары булган. Демәк, менә әби бабаларыбыз безнең шундый авырлыклар күреп әйтүемчә, кар базларында мәнә шундый киселгән мәчетләрне күреп, аларның йөрәкләре әрнегән. Һәм алар менемчә дуга кылганнардыр. Безнең менә аныкларыбыз, балаларыбыз шундый авырлыклар күрмәсеннәр иде. Шушы уразаларны җиңел итеп тотсыннар иде. Белем алсыннар иде, дини гыйлемнәрне җиңел итеп дип. Шуңа күрә дә менә без шушы матур студиядә шундый подкастлар төшерә алабыз әйме. Үзебезнең белемебезне теләсә кайсы мәчеттә, мәдрәсәдә, институтта, кирәк икән академиядә белемебезне нақыт алабыз, шушы дин гыйлемнәренә өйрәнә алабыз. Менә шундый авырлыклар, сынаулар аша кабул булган теләкләрнең бүген безнең әби бабаларыбызның нәтиҗәсе дип уйлыйм. Ул безнең илебезнең мөселман булмаган дәүләтнең уртасында бит бит. Мәчетләр төзибез, иншалла. Менә уразабыз турында сөйләшәбез. Үзе бер хикмәт бит инде, шулай бит. Менә без күп сөйләшәбез, төрле юнәлештә, алхамдулилlah, Аллаһ Тәгаләнең һәрбер әйткән сүзнең нәтиҗәсе, файдасы булсын дип әйтәс килә. Сезнең әйткән сүзләрдән дә Фаил әфәнде, Рузал әфәнде, сезнең дә тормышыгыздан алган гыйбрәтләр, безнең өчен дә гыйбрәт, теге телевизор караучылар өчен дә бик зур гыйбрәтләр дип әйтәс килә. Ләкин Рамазан ул шундый ай, анда кеше чыннан да теге сәламәтлек өчен дә түгел, әзрәк ябган дип тә түгел, рухи яктан бераз булса да үсеш булырга тиеш кешенең. Ул атала яқин дип. Яқин нәрсә дигән сүз? Иң беренче чиратта син Аллаһ Тәгаләне күңелең белән чып-чынлап тыйып яшәргә өйрәнергә тиеш. Аллаһ Тәгалә сине күрә. Бар бит инде теге у'будуллаһа кәаннәка тарах. Аллаһка гыйбадат кыл шулай, ул сине күргән кебек. Син аны күргән кебек. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кыл шулай, син аны күргән кебек. Фа иллам такун тара, фа иннаху ярак. Гәрчә син аны күрә алмасаң да, ул сине күргәнен той дигән мәгънәдә инде. Ягъни кеше теге машинада барганда да бит инде теге камерасында күрә, тегесе менә үзенең әдәпле тота бит инде. Машинада булсын, теге торговый центрларда булсын. Үзен әдәпле итеп тота. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә синең бөтен җирдә дә күрә икәнлеген, менә шушындай итеп иманыңны тәрбияләү өчен Рамазан кирәк. Менә хәтта гусул алганда да кеше гавратын тулысынча ашырга тиеш түгел икән. Аны күп кеше белмәй. Тулысынча шишенә дә кирәк гусул алырга. Дәреслектә теге барыбер нәрсә булса да капланып гусулында шулай алырга кирәк икән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям сораганда, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Аллаһ Тәгаләгә карата булган оятың күбрәк булырга тиеш диде. Ул күбрәк лаеклырак. Шуңа күрә Рамазан айы әле кешене оятында тәрбияләргә тиеш. Сабырлык булды, оят булды, яқин булды. Иманның ныклыгы ул әлбәттә менә шушы лагаллакум таттакун дигән аятка кайтабыз. Кешенең үзеннән тора дигәндәй. Аннан соң Рамазан айының менә шушы барышы җиңел булсын өчен Рамазан ае турында хадисләрне, аятларны даими рәвештә укырга кирәк. Кай вакытта онытабыз.
Мәсәлән, Алла пәйгамбәрбез әйтте: "Ман сама Рамадан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кем Рамазанны иман белән, ихтисаб белән, ягъни Аллаһ Тәала шәт әле гынаһларны гафу итәр әле дигән ният белән тотса, Аллаһ Тәала әлеге кылган гынаһларны гафу итәр. Монда әлбәттә кичкенә гынаһлар турында сүз бара. Зур гынаһлар өчен тәүбә кирәк. Рамазан айында тәүбә кылмасаң, Рамазан айында шул гынаһтан ярагаймасаң, кайчан тагын? Кайчан тагын син аны эшли алачаксың? Шуңа күрә Рамазан айы әле ул истигъфар айы дип әйтер идем. Рамазан айы тәүбә айы дип әйтер идем. Аннары Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның шундый матур хадисе бар. "Утиятли уммати хамсу хисал." Минем уммәтемә 5 Рамазан айында фи шәһри Рамадан, минем уммәтемә Рамазан айында 5 төрле ниғмәт бирелде ди. Лам туътахунна умматан qaблаһа. Ягъни миңа кадәр булган уммәтләргә андый рәхмәт юк иде ди. Уйлап карагыз, Аллаһ Тәала бу Рамазанда күпме ниғмәтләр бирә. Беренчесе, хулуфу фамис саим атйаб индаллаһи мин райхил миск. Кешенең авызыннан чыккан тәмсез ис бит инде. Ураза вакытында тәмле түгел бит инде ул. Mana шушы тәмсез ис Аллаһ Тәалага күпкә сөйкемлерәк, хушбуй исенә караганда ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәала нәкъ шушы уммәткә биргән шушы ниғмәтне. Беренчедән. Икенчедән, бу гыйбадәттә нинди хәлдә булса да ул Аллаһ Тәалага сөйкемлерәк була. Икенчесе, безнең уммәткә генә бирелгән рәхмәт, ул да булса тастагфир лахумул малаикату хатта юфтиру. Фәрештәләр көн сайын син уразага кергән алып ифтар кылганча кадәр синең өчен истигъфарлар укып тора икән. Я Раббым, кичер моны. Я Раббым, гынаһларны гафу эйлә. Ул бит тырыша, суында калдырган, ризыгында калдырган, синең ризалыгың өчен. Беркем күрми бит аның теге ураза тотканын. Аллаһ Тәала шуңа күрә әйтә бит инде. Ас-сауму ли ва ана аҗзи бих. Ураза минеке һәм аның аҗрын үзем бирермен дип әйтте. Менә бу хадис нәрсәне күрсәтә безгә? Ни өчен Аллаһ Тәала үзем бирәм дигән? Башка гыйбадәтләр турында Аллаһ Тәала алай димәде. Чөнки уразаны яшереп теге күрсәтеп тә булмый, яшереп тә булмый теге ул Аллаһ Тәала белән бәндә арасында. Син миңа күп кенә әйтсәң дә, мин хәзрәт уразада үзең теге пишмакка барып катык ашыйсыңдыр бәлки, кем белгән. Аны беркем дә белә алмый. Шуңа күрә бу бәндә белән Аллаһ арасында булганга күрә, монда ихласлык тасынала. Әлбәттә, менә тәүге зур үсеш бирә Рамазан айында, ул да булса ихласлылык дип әйтәсе килә. Ихласлыкны кеше бу айда үстерә дип әйтәсе килә. Шуннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Ва тасаффаду фиһи марадату шаятин." Шайтаннар багланыр ди. Башка айларда алар ишеп йөри рәхәтләнеп, бүтән эшлисә берлән эшләп теге. Әмма Рамазан айында аларның зарарлары кими. Аннан соң инде Рамазан айында җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла. Икенче бер риваятта рәхмәт ишекләре ачыла, газап ишекләре ябыла дип. Ягъни ай буе Аллаһ Тәгалә рәхмәтне биреп тора. Шиксез. Ва рәхмәти васи'ат кулли шәй ди Аллаһ Тәгалә. Минем рәхмәтем шиксез диде. Шиге юган. Рамазан айында да шул рәхмәткә ирешә алмасаң, кайчан тагын ирешергә? Теге гарәпләрнең шундый матур гыйбарәсен искә төшергәч, гел менә шушы хадис искә төшерә дә инде. Кайчан тагын Рамазанда булмаса, бу әйберләрне син ала аласың. Исенгесе: "Ва язинуллаһу тәала кулли йаумин җаннатаху." Һәм көн сайын ураза тотучылар өчен Аллаһ Тәала җәннәтен бизәп тора икән. Һәм әйтер: "Кайчан минем игелекле бәндәләрем килер икән, авырлыклардан котылып." Тузан, авырлык, ачлык, менә шу гомумән бу тормыш үзенә күрә бер мөселман өчен төрмә дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Кеше үлгәннән соң, именно менә мөселман кешесе турында сүз бара. Кеше үлгәннән соң хакыйкый мөмин кеше ул котыла икән. Имам Газали әйтмешли, кеше исән чакта теге аның җаны тәнендә булганда ул кыш теге нидә булган шикелле теге Шитлектә. Камалган. Менә ул иреккә чыккач, кыш азатлыкка чыга, рәхәтләнә. Менә җан да шулай, мөминнең җаны шулай. Ул чыккач, ул рәхәтлек таба. Ахираттан.
Барзахи тормышка күчкән сүз бара. Анда нәфс белән көрәшү бетә, шайтан белән көрәшү бетә, хатын белән көрәшү бетә, балалар фитнәсе бетә, акча каян табырга икән бер бетә. Гомумән авыру, талу, теге тормышның теге ыгы-зыгылары, бәләләре, сынаулары бетә аның өчен. Айтайм итеп, фарауһу ва райхан ва җаннату наим. Аңа шундый райхан һәм җаннату наим әзерләнгән дип Аллаһ Таала әйтә. Кеше чынлап җал итә. Bilgəndən soң. Mənə mında da şulay deyib Allah Teala qayşan kilir mikən şu qılları mənim yanıma, mən bitalar gün sayın cənnətimni bizəb duram. Kimlər alar? İxlas күңелдән Allah rızalығы üçün urazat tutqan. Yabağam dip tugul, selametlənəm dip tugul. Bu da kirək. Əmmə lakin tüb anın mənə Rüzəl əfəndə etmişlik, anın tüb maqsatı Allah rızalığına erişu, anın rəhmətinə, cənnətinə erişu. Allah Teala'ya təvəkkül qılın birinci. Təvəkkül. Anısı təgə Рушайтмеши даже не обсуждается, она сама собой теге. Шулай тиеш инде бул. Кеше мусульман кешесе тәвәккәл кылмаса, аңа гаять авыр булачак яшәргә. Шуңа күрә соңгысы менә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә: "Ва ягфиру лахум фи лейлатин ахар." Соңгы төндә аны Аллаһ Таала гафу итәр диде. Ахия лейлатул кадр, ул кадр кичәсен дип сораганнар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Юк, валакиннал амил иннама юваффа аҗраху иза қада амалуху." Дөреслектә эшләүче эш ахырында хезмәтен алган кебек, шулай итеп Аллаһ Таала аңа тулысынча үзенең бәясен бирәчәк шушы кылган гамәл өчен. Шуңа күрә Аллаһ Таала менә шушы Рамазанның фазилатларын безгә күбрәк укып, укырга насыйп итсен инде. Һәм Рамазан ае дәвамында Коръан уку, хадислар уку, һәм үзебезне теге нишәргә тиешбез теге һаман шул хадислар белән, аятлар белән ризыкландырырга тиеш, подпитывать, русча әйтмешли инде. Һәм инде шундый юнәлеш белән генә без Рамазанны дөрес үткәрә алырбыз дип өметләнәбез. Иншалла. Миндә не бар мисал. Ишеткән бар, дөресме юкмы менә бу? Еш әйтәләр бит инде. Бу дөнья мусульман кешесе өчен төрмә. Бу хадис түгел дип ишеткән. Бар яки бик зәгыйф хадис дигән. Зәгыйф булса да фазилат мәсьәләсендә, менә ал-фадаилул аъмал, гамәлләрнең фазилатларына туры килгәндә, зәгыйф хадисларны Ханафи мазхабындагы булган галимнәр кабул итә. Чөнки кешене ул нишли яхшылык эшләргә этәрә, фазилатлы гамәлләрне эшләргә этәрә. Безнең зәгыйф хадислар имам, ягъни bütün hadisler jintaqlarında İmam Buxari белән Müslimнән кала киләләр алар. Ләкин анда фазилати мәсьәләләр кузгатыла. Фазилати мәсьәләләр булганда без аны кабул итәбез. Ләкин теге хукми, ягъни хукм ниндер чыгарырга мәсәлән, шәригать хукмын чыгару мәсьәләсе булса, анда инде әлбәттә сахих хадис кирәк. Без анда инде зәгыйф хадисны ала алмыйбыз. Ләкин фазилати мәсьәләсендә mesela namaz şunun kadar namaz okusan, şunday ecir sevap bula, mana 3 gün roza tutsan, şunun kadar ecir sevap bula, yoki tege sadaka bolsun, başkası bolsun, da kayber zayıf hadisler var, lakin biz onu işleybiz ne için? Çünkü ümitlenəbiz. Stimul motivasiya. Stimul motivasiya. Ümitlenəbiz. Şərt bu hadis bulğan, zayıf bolsa da, bulmasa da, o hadis bulmasa da məsələn, sen ondan bir nəsə yoxaltmısan. Sadaka bir ulubu vakitte bir alasın. Hadiske tayanıp kana tugul. Oğlum ben sadakanı her vakitte de bir alasın. 2 rekat namazı her vakitte de kılasın. Bir gün uraza her vakitte de tutalasın. Lakin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı deyip tutsan, ol nur üstüne nur bula. Birden sen bir nəsə yoxaltmısan. Mənə şulay iraq indi. Topşurubuzun da öz vaqt şikləri də var. Köpmü söz aytılmışa qalğan kebek. Söz aytılmışa qalğan kebek. Aytsan da aytıb bitirib bulmayı. Həm bu topşurun vaxtı uzan kebek Ramazan ayında şulay bədə. 30 gün deyip versək, o bir ay kupun barışaq, uzaşaq deyip qoy bir kişilər söyləsə də, bizdə anı zaq, əli 28, əli 27 gün deyip etsək də, onları bir şında taravihlar, şında iftarlar çekkəş, hər bir biz indi vaxtının nidi tez ikənin, şul hikmətlərini özümüzdə alarğa düşünə başlayaq.
башлыйбыз һәм анда бит былай бара баштан беренче 10 көне дип яшисең, аннары бәтеш 10 көне үтеп тә киттем инде дип яшисең. Икенче 10 көне. Аннары икенче 10 көне теге шулай яшисең теге мәгъфират ни дип. Аннары инде бәтеш монсы да үтеп киттем инде мин теге кешерелдемме соң инде дип теге утырасың. Аннары инде Ахырда әлбәдәгенә җырлый башлый. бәтеш үтеп тә киттем инде дип. Бик кайгылы вакыт була инде ул мөселманнар өчен. Рамазан соңгы һәм мин әлхәмдүлилләh минемчә бу бик шундый матур күркәм әңгәмә булды һәм аеруча безнең тамашачылар өчен дә бик файдалы мәгълүматлар, фикерләр яңгырады һәм һәрберебез өчен менә шул ел сайын Рамазан айы бәрәкәтенә, Рамазан айы фазиләтләренә һәрберебезгә ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен һәм бер Рамазанны узгач, икенче Рамазанны сагынучылардан һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә булырга насыйп мәсәр кылсын. Бер генә бер хадис. Шуны оттым мин аны. Башында ук әйтергә теләгән идем аны. Менә кешеләр Рамазанга тагын бер мотивация. Әгәр дә Рамазанның кадерен белсәләр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ел дәвамында Рамазан булуын теләрләр иде. Рамазанда кылган гамәлне, уразаны, намазны, садаканы, гомумән нинди генә изгелек кылсаң да, Рамазанда кылган ул изгелек башка айларда булган менә шул ук изгелекне чагыштырып булмый. Мәсәлән, син монда 1 сум бирәсең икән, Аллаһ Тәгалә аны сиңа 700 итеп кайтарырга мөмкин. Башка айлардан да юк. Бер фарызны укыйсың икән, 70 фарыз кебек итеп кабул ителә. Бер сөннәтне укыйсың икән, фарыз кебек кабул ителә. Шуңа күрә Рамазанда кылынган гамәлләр, гәрчә теге кеше уразаны калдырса да, авырып калдырса да, каза кылса да, ул барыбер Рамазандагы булган ураза булмый инде ул. Барыбер ул аның әҗерен кайтара алмый инде. Җәмәгать намазында да шул мәсьәлә, хаҗ мәсьәләсендә дә шул мәсьәлә, теге һәр нәрсә үз вакытында булырга тиеш. Һәм әгәр дә син чынлап изгелек эшлим дисәң, Рамазан айы сиңа менә дигән форсат. Менә дигән форсат менә дигән. Хәзер вакыт мәсәлән. Хәдис әйтсәм ярый. Кызыл киттек. Ул да булса там бер кешегә бер хәдис бар, бер генә мин әйтәйме. Син үзеңнең гамәлләрең белән хайваннар дәрәҗәсенә дә төшә аласың, үзеңнең гамәлләрең белән фәрештәләр дәрәҗәсенә дә күтәрелә аласың дияме. Дәрәҗәсенә түгел, үз аласың да. Үз аласың. Димәк инде безнең Рамазан айыбыз фәрештәләр белән конкуренцияга өтәрә дигән мөмкин әйме. Безнең Рамазан айында ризыгыбыз шикләнә, йокыбыз шикләнә, без тәравихларда, төнге тәһәҗҗүд намазларында әйме. Безнең бит инде бөтен мөмкинлек бар Аллаһ Тәгаләгә якынайырга, гөнаһларыбыздан котылырга. Әнә шундый матурлыклар, фәрештәләр дәрәҗәсенә ирешмәсәк тә, шуларны ничектер татырга дигән мөмкин әйме. Субханаллаһ, үзе бер Аллаһ Тәгаләнең безгә бүләге. Минемчә бик күркәм хәдисләр аеруча хәзер без әлеге тапшыруны төгәлләргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә инде шул хәдисләрне, шул дәлилләрне тормышыбызда кулланып, үзенең рәхмәтенә һәм мәгъфиратенә, разыйлыгына ирешергә, һәрберебезгә ирешергә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум салам.